Белорет районы 2 ханлы Инъяр урта мәктәбендә Урал батыр варихтары сиктәрендә Һомай һылу конкурсы узгарылды. Кызлар тәүге конкурста Мостай Кәрим һүзләренә язылган «Сигә кызлар» исемле йырды башкардылар. Икенче бәйге «Бәйелмәгән башкорт юк» дигән девиз астында узгарылып, кызлар башкаруында 5 бармак бәюе булды. Егеттәр дә был саранан ситтә калмаганнар, үзләренең моңлы йырдары, дәртле бәюләре менән күңелләрне астылар. Киләһе бәйге түшелдерек биҙәү булды. Киләһе бәйгелә кызлар Урал батыр эпосынан Һомай һүҙҙәрен ятлап ярыштылар. Кызларга махсус эшләнгән грамоталар һәм милли биҙәүестәр тапшырылды.